Сәлам дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз һәм узган атнаның Туктале. Нинди узган атнаның. Бу атнаның төп яңалыгы бөек мәшһүр шагыйрыбыз Габдулла Тукайның тууына 135 ел. Моннан да актуальрак яңалык була ала микән дисәң бу атнада. Галәм турындагы яңалыклардан башлыйк. НАСАның кечкенә вертолеты Марс тирәли инде 3 тапкыр очыш ясаган. Талия Мигнуллина Марска безнең ансатларны илтергә кирәклеге турында сүз кузгатканчы күпме вакыт кирәк булыр икән? Сәгатьне карап куйдык, саный башладык. Казанлылар гаиләдә кыйналу сәбәпләренең берсе дип коронавирусны атаган. Белмим, мине савыт-саба өчен дә кыйныйлар. Әлде, әсине. Мин үзем кыйныйм. Владимир Зеленский Путинга Донбассның теләсә кайсы ноктасында очрашырга тәкъдим иткән. Путин аңа үзе белән Мәскәүдә күрешергә, ә Донбасста ЛНР һәм ДНР лидерлары белән очрашырга тәкъдим итте. Раунд. Шәршәмбедә Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга юлламасы белән мөрәҗәгать итте. Әмма түзмичә төрле категория гражданнары өчен акча белән ташламалар өләшеп чыкты. Татарстанга да өлеш чыкты хәтта. Санкт-Петербург, Мәскәү, Казан һәм Екатеринбургны тоташтырырга тиешле М12 трассы 3 елда төзелергә тиеш булачак. Юл белән хәлләр ничектер, әмма Татарстан участогына камераларына ИЮХИДИ әзерләп куйган инде. Шәршәмбедә Навальныйны яклап митинг узды. Узган инде. 22 апрельдә Владимир Ильич Ленинның туган көне үтте. Иптәшләр, котлыйбыз һәм тагын бер кат котлыйбыз. Роберт ошаман бит инде. Һәм авызны ябабыз. Рамштайндагы Тиль Линдеман рус телендә любимый город җырын башкарды. Әлдермешкә кайтам әле җырына да тизрәк тотынсын иде инде. Атна ортасы шаккатырлык яңалык белән истә калды. Элвин Грей концертта исерек булып чыкты. Күз алдына китерәсезме? Татар эстрадасы артистлары исерек. Мондый хәлнең һич булганы юк. Менә син хәтерлисеңме? Юк. Менә мин дә хәтерләмим бердә. Герман Греф татар милли кухнясын бигрәк тә чәк-чәкне яратуын белдерде. Ә без Герман кем ул? Оскарович. Ничек? Оскарович. Ә без Герман Оскарович Сбербанк акчаларын яратабыз. Алышабызмы? Әмма монысы да шаккатырлык яңалык булмады. Чираттагысын тыңлагыз әле. Димәк, булайрак. Минтимир Шарипович Шәймиев коронавирустан прививка ясаткан. Бу видеоны хәзер үк сүндергез һәм прививка ясатырга чабыгыз. Чөнки бездә кадат туганы. Без сезне алдадык. Узган яңалык искитәрлек булмады. Ә менә хәзер утырып торыгыз. Таиф Сибур составына керәчәк. Күпләр борчыла да башлады, әмма без сезгә серне ачабыз. Таиф Сибур составына кермәде, ул анда вирус булып эләгеп, Сибурны эченнән таркатачак. Ярый, менә хәзер чынлап шаккатырлык яңалыклар. Россиялеләр берсеннән 10 майга кадәр бит ял итәчәкләр. Яңа ел каникуллары диярсең, бетмәс текәнмәс шашлыклар. Без хәтта киләсе яңалыкларны да шашлыктан яздыра башларбыз. Кояш боегыч. Дуслар, узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде, ә бүген туган тел көне. Һәм шул уңайдан и туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Телефоны кабыз әле. Так, сана картыннан чык әле. Син туган тел аркылы. Роберт, син кемгә сөйләшәсең ул? Әллә Венер, әллә Гөлшатмы, әллә Маратмы? Күреп бетермим монда, әллә Сережамы? Сережа? Не, керәшеннәр дә карый бит инде безне. Сереж багая. Сау булыгыз.